Бүгенге матур яз иртәсен чәчкәләргә һәм бәйрәм шәкәефкә күмелеп тагын бер якташыбыз каршы ала. Яңа Терешка авылында гомер кичерүче милләттәшебез Сүрия Максут кызы Сәддәновага 65 яшь тула. Шул уңайдан якыннары: тормыш иптәше Мәүлид Хиялиевич, кызлары Гөлнара, тормыш иптәше Марс, Гөлия, тормыш иптәше Рәис, Эльмира, тормыш иптәше Шәфик, оныклары Динара, тормыш иптәше Рәмис, Лиана, Алина, Ләйсән, Элина, Динар, оныкчасы Ибрагим һәм кода-кодагыйлары аңа иң изге теләкләрен җиткерергә булдылар. Еллар узган саен хатын-кызның йөзенә буразналар салып сырлар өсти. Ләкин ул буразналар узган гомерләрнең тирән эзләре булып, бар кылган гамәлләрне, үткәргән кичерешләрне чагылдырган төсле ята. Безнең якыныбыз бик тырыш, бик уңган, акыллы гаиләдә дөньяга килгән. Шуңа күрә үз гаиләсендә дә ул матур тормыш булдырырга омтылып, булдыклы хуҗабикә дә, тугрылыклы хатын һәм газиз әни дә булды. Өстәвенә аны үлеп яраткан әбекәйгә дә әверелде. Хатын-кыз ирнең дәвамы. Иратның бөтен тормышы нинди булуы хатыннан бәйле. Язмышыма сине миңа бүләк иткәне өчен мин мең рәхмәтле. Фәрештә кебек матур, назлы, акыллы, күңелле, ярдәм итә белүче һәм зирәк киңәш бирә белүче кешем син минем. Синең белән безнең йортта җылы һәм рәхәт. Кадерлем, юбилеең белән котлыйм һәм тагын да күп еллар шундый булып калуыңны телим. Яраткан әниебез, менә инде кабат туган көнең җитте. Син әле яшь, әмма инде байтак тәҗрибә туплаган хатын. Рәхмәт сиңа әниебез, әбекәебез, төн йокыларыңны йокламыйча безне иркәләп үстерүеңә, олы тормышка басарга ярдәм итүеңә, күзләреңдәге бәхет ышкыннарын саклап кал. Ходай сиңа озын гомер бирсен. Син безнең гаиләбезнең төп җылылык чыганагы. Һәр иртәң синең кояшлы булсын. Нык сәламәтлек һәм иминлек, хыялланырга һәм үз хыялларыңны тормышка ашырырга көч һәм теләк телибез. Син безнең бик сабыр һәм көчле шәхес. Бер кайчан да тормыштан уфтанмыйсың. Бу изге эшләрең өчен меңләгән саваплар сиңа насыйп булсын. Әниемнең туган көне шәшкә төсенә чумган. Димәк, бүген аңа бары бик аз әле яшь тулган. Син яшь әле, бик матур да, бик кадерле кешебез. Бәйрәмең белән котларга матур сүзләр эзлибез. Тик сиңа тиң сүзләрне без таба алмыйча интектек. Чөнки синнән гүзәлрәк берни дөньяда юк дидек. Барсы өчен рәхмәт сиңа, яраткан фәрештәбез. Туган көнең белән котлап башыбызны иябез. Иң мөһим теләгебез ул бетмәс төкәнмәс саулык. Саулык ул матур тормышта иң олы булган байлык. Кадерле Сүрия Максутовна, якыннарыгызның бар теләкләренә кушылып, сезгә бүләккә матур җыр юллыйбыз. Аны бергәләп тыңлыйк әле. Зур куаныч, шатлык безнең өйдә, җыелыштык олы бәйрәмгә. Кадерле һәм газиз әнкәбезнең ташып тора бәхет йөзендә. Назлап әнкәй, баш иябез сиңа, чын күңелдән сөеп хөрмәтләп, юл күрсәтеп бәхет биргән өчен рәхмәт әнкәй, сиңа мең рәхмәт. Назлап әнкәй, баш иябез сиңа, чын күңелдән сөеп хөрмәтләп, юл күрсәтеп бәхет биргән өчен рәхмәт әнкәй, сиңа мең рәхмәт. Без бит синең биш бөртегең әнкәй, юанычың, олы шатлыгың. Рәнҗетмәдек кебек сине әнкәй, шатлык белән үтсен картлыгың. Назлап әнкәй, баш иябез сиңа, чын күңелдән сөеп хөрмәтләп, юл күрсәтеп бәхет биргән
Рәхмәт әнкәй, сиңа мең рәхмәт. Назлы әнкәй, баш иябез сиңа, чын күңелдән сөеп хөрмәтләп, юл күрсәтеп бәхет биргән өчен. Рәхмәт әнкәй, сиңа мең рәхмәт. Тормышымда күрдең авырлыклар, борчуларны белдең кичерә. Биш балаңның барлыгы ныклары хәзер сиңа бәхет китерә. Назлы әнкәй, баш иябез сиңа, чын күңелдән сөеп хөрмәтләп, юл күрсәтеп бәхет биргән өчен. Рәхмәт әнкәй, сиңа мең рәхмәт. Назлы әнкәй, баш иябез сиңа, чын күңелдән сөеп хөрмәтләп, юл күрсәтеп бәхет биргән өчен. Рәхмәт әнкәй, сиңа мең рәхмәт. Юл күрсәтеп бәхет биргән өчен. Рәхмәт әнкәй, сиңа мең рәхмәт. Рәхмәт әнкәй, сиңа мең рәхмәт. Янәшеңдә һәр чак балаларым, таянычым булды әткәбез. Барыбыз да сезгә әткәй, әнкәй, җыелышып рәхмәт әйтәбез.